Эфирде Татарстан дәүләт телевидениесінің яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студияда Ания Гыйбадуллина безнең бүгенге чыгарылышта. Төрле милләт халыкларын берләштергән зур бәйрәм Россия көне республикадан ничек белгиләп үтелде? Ял көннәрендә республикабызның район авылларында милли бәйрәмебез Сабан туйлары узды. Быелгы бәйрәм нәрсәләр белән үзенчәлекле булды? Казанда 16-нчы Нәүрүз халыкара театр фестивале тамамланды. Төньяк Кавказ халыклары театрларына багышланган төрки халыкларының күркәм бәйрәменнән репортаж. 12 июнь Россия көнен гадәттәгечә зурлап белгиләп үттек. Республикабыз районнарында Казанда әлеге бәйрәмгә багышланган күпсанлы чаралар узды. Башкалабызның Ширекүл паркында Россия көнен һәм Динамо спорт җәмгыятенең 100 еллыгын белгиләп үттеләр. Чарада Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миннеханов та катнашты. Шулай ук дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев, Татарстан дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин, Татарстан премьер-министры Алексей Песошин, Татарстан рәисе администрациясе җитәкчесе Динамо физкультура спорт җәмгыяте рәисе Сәфәров Казан мэры Илсур Метшинда булды. Рөстәм Миннеханов Бөек Россия фотокүргәзмәсен карады. Беренчеләр хәрәкәте республика бүлеге әгъзалары төрле спорт дисциплиналары белән шөгыльләнүчеләр белән очрашып сөйләште. Россия көнен бәйрәм итү уңаеннан Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миннеханов Казан Кремлендә иң алдынгы татарстанлыларга дәүләт бүләкләре тапшырды. Сезнең һәрберегезгә туган республика файдасыннан нәтиҗәле хезмәтегез һәм илебез үсешенә лаеклы өлеш керткәнегез өчен рәхмәт белдерәсем килә, диде ул. Бүген Татарстан Россия Федерациясының төрек субъектларының берсе төбәк күп күрсәткечләр буенча алда бара. Бу ил президенты Владимир Путин һәм Михаил Мишустин җитәкчелегендәге федераль хөкүмәт ярдәменнән башка мөмкин булмас иде, диде Рөстәм Миннеханов. Сон рәвештә бүләкләнүчеләр арасында республика һәм ил үсешенә зур өлеш керткән фән һәм сәламәтлек саклау, сәнәгать, төзелеш һәм авыл хуҗалыгы хезмәткәрләре бар иде. Сезнең уңышларыгыз тарихы дәвам итәр дип ышанам, диде Татарстан рәисе. Дети рисуют страну, балалар илне ясый 17-нче республика конкурсының йомаклау тантанасы узды. Марттан башлап яшь рәссамнар иҗади ярышка кушылды, без үзебезнең чыгарылышларда әлеге проектның барышын күрсәтеп бардык. Бәйге традиция буенча Мәгариф һәм фән министрлыгы, Бердәм Россия партиясе, ЮХИД идарәсе һәм Юл хәрәкәте иминлеге дәүләт учреждениесе Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе белән берлектә оештырылды. Җиңүчеләр арасында башлангыч сыйныф укучылары, алар педагог һәм остаз юлы, милли мәдәниятләр һәм традицияләр юлы, куркынычсыз юллар һәм мин патриот дигән темалар буенча рәсемнәр ясады. Бу балаларга иҗади мөмкинлекләрне ачарга мөмкинлек бирде, дип саный республика парламент рәисе Фәрит Мөхәммәтшин. Гаҗәп түгел, 17-нче мәртәбә конкурс оештырылып үтә республикада. Катнашучылар саны кимеми. Елдан ел арта. Алар бөтенесе җиңүче. Алар җиңделәр, катнаштылар, үзен-үзе күрсәттеләр. Менә минем уйлавым буенча безнең киләчәк шатлыклы, тыныч, озын гомерләр булыр. Сәләтле балалар төрле төсләр белән үзләренең хыялларында йөрткән матурлыкны сурәткә төшерде. Такой добрый и очень пронизывающий до глубины души конкурс. Я очень рад, что мы каждый год находим возможность в череде наших взрослых проблем уделить время для наших детей. Әлеге проектның тәрбияви әһәмияте дә гаять зур. Киләчәкне балалар ничек күрә, нәрсәләрне үзгәртәселәре килә, барысы да кызыклы бит. Балалар рәсемнәрне март аенда ук ясый башлады. Май бәйрәмнәренә шәһәр районнарда җиңүчеләр ачыкланды. Хәзер инде финалда җиңүчеләр дә билгеле. Я очень рада своей победе. Я нарисовала рисунок на тему «Год педагога и наставника». Я несколько раз участвовала в этом конкурсе, но в первый раз я выиграла. Я очень рада победе. Безнең телерадиокомпания балалар рәсем ясалган конкурсны киләчәктә дә дәвам итә. Фәнис Мөхәммәтов, Анастасия Аксенова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Казанда төрки халыкларының 16-нчы Нәүрүз халыкара театр фестивале тамамланды. Быелгы чара Төньяк Кавказ халыклары театрларына багышланган иде. Россиянең төрле өлкәләреннән килгән коллективлар башкалабыз тамашачыларына үзләренең иң яхшы спектакльләрен тәкъдим итте. Тулырак Искәндәр Гыймалтдинов язмасында.
Әлеге фестиваль 2 елга бер тапкыр Казанда Азербайҗан, Казакстан, Кыргызстан, Түркменстан, Төркия, Үзбәкстан һәм Россия төбәкләреннән иң яхшы спектакльләрне җыя. Фестивальнең төп максаты Россия Федерациясенең төрки телле һәм башка милли төбәкләрнең театр элемтәләрен үстерү һәм ныгыту. Быел фестиваль Төньяк Кавказ халыклары театрларына багышланды. Алмаш гастрольләр дисең, алмаш ниндидер эшләр Үзбәкстан белән без алып бара идек. Монда да бер гастрольләр генә түгел, төрле ил, төрле җирләрдә, төрле театрның төрле өлкәләрендә шул ук сәхнә кую буенча яки драматургия буенча бер-беребезнең авторлары белән алышып, режиссерлары белән шундыйдыр ниндидер тыгыз элемтәгә керү. 7 көн дәвамында татарстанлыларга классиклар әсәрләре тәкъдим ителде. Соңгы көне тамашачыларга Александр Павлович Чеховның Лица спектакле күрсәтелде. Чехов хикәяләре рус провинциясе тормышыннан гаҗәеп төгәл рәсемнәре. Аның геройлары гади кешеләр, тамашачыларга бик тә таныш. Чехов башка бер генә язучыга да хас булмаганча, Россия минтәллеге табигатен, аның тамырын һәм кабатланмаслыгын таныган. Ул киләчәк буын өчен хат, васият һәм иң элек бу шигърият, якты рух. Мин әлеге пьесаны үзгәртмәдем. Чехов ничек язган, шулай калдырырга тырыштым. Очрашу нәтиҗәләре буенча Сырдарья өлкә музыкаль драма театры һәм Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры арасында хезмәттәшлек һәм үзара эшчәнлек турында меморандумга кул куелды. Искәндәр Гамалдинов, Гүзәл Зайнакова, Ирек Хамидуллин, Владимир Юрков, Татарстан яулыклары. Чыгарылышыбызны һава торышы турындагы мәгълүмат белән дәвам иттерәбез. Узган ял һәм бәйрәм көннәрендә кичке һәм төнге сәгатьләр шактый салкын булды. Бүген төнлә температура 0-дан да түбән төшкән урыннар булды. Бүген исә 13 июнь көнне алмашынучан болытлы һава, явым-төшемсез, көчәючән җил. Көндез 17 градустан 22 градуска кадәр җылы булачак. Алдагы көннәрдә дә безне аяз һәм 26 градуска кадәр җылы һава торышы көтә. Синоптиклар фаразлавынча, июньнең 2 декадасында Татарстанда һава температурасы нормадан 3 градуска түбән була. Районнарда иген кырлары нинди уңыш вәгъдә итә? Уҗымнарның бүгенге торышы нинди? Актаныш районы авыл хуҗалыгы идарәсе белгечләре хуҗалык җитәкчеләре белән берлектә басуларны күздән кичерде. Тулырак алдагы сюжетта. Көздән чәчелгән басулар, язгы культуралар, кукуруз мәйданнары, алдан белгеләнгән юл буенча басуларда булып үсемлекләрнең һәм игеннәрнең торышын карап чыкты авыл хуҗалыгы белгечләре. Бер чәчкән арпаларга караганда июньнең ахырында уже уборка керәсе була дип торабыз инде. 450 гектарлап комбар чәчтек. Быел чәчүне хуҗалыклар барлык таләпләрне фән кушканча башкарган. Бу басуларда йөргәндә аеруча күзгә ташланды. Һава шартлары уңайланса, мул уңыш өмет итәргә була. Каралды һәрбер туктаган җирдә квадрат метр, һәрберсендә дә инде безнең куелык та җитә, чисталык та бар. Әйтеп китәргә кирәк, безнең ашлама кертүдә башка елга караганда да күбрәк. Актаныш районы хуҗалыклары кукуруз мәйданнарын шактый гына арттыруга ирешкән. Май айы салкыннары нәтиҗәсендә 2800 гектардагысы кабат чәчелгән. Бүген аларның торышы яхшы, уңыш та яхшы булыр дип исәпли белгечләр. Комбайннарны әзерләсе була, әгәр дә бу темпта инде яңгырлар булмыйча бара икән инде безнең уборка уже июнь ахырына уборкага чыгасы да булырга мөмкин. Алия Галиуллина, Регина Саляхова, Марат Саррахов, Татарстан яңалыклары, Актаныш районы. Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез. Узган атнада республикабызның район авылларында гөрләп сабан туйлары узды. Елга бер тапкыр гына була торган милли бәйрәмебезне олысы да кичесе дә зарыгып көтеп ала. Һәр елдагыча Әлмәт җитәкчелеге сабан токунакларын зур әзерлек белән каршы алды. Бәйрәм зур концерт белән башланды. Театральләштерелгән программада әлеге төбәкнең иң яхшы сәнгать коллективлары чыгыш ясады. Сабан батырларына, алдынгы механизаторларга, гомумән барлык авыл хуҗалыгы хезмәткәрләренә кадер хөрмәт күрсәтү. Аларны бүләкләү һәрбер сабан туйның иң күркәм минутлары. Нефсе башкаласы Әлмәт көннән көн үзгәрә. Мин сезнең якташыгыз булу белән горурланам дип белдерде сабан туйында катнашкан Татарстан дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин. Әлмәт сабан туйын сагынганмын икән. Күптән булганым юк иде. Чагыштырып карадым. Яңа урын, бик матур иттереп халыкка, кунакларга, җыелышырга, күрергә халкыбызның булганлыгын мөмкинлек тудырылган. Сабан туй ул бит инде авыл хуҗалыгы хезмәткәрләренә, авылда яшәүче халкыбызга бердән-бер мөмкинлек менә шулай иттереп халыкка рәхмәт әйтергә.
Быйыл Буа район Сабантуйында Саха Республикасы Югары Вилюй районы башлыгы Владимир Паскачин да бар иде. Шулай ук бәйрәмгә Татарстан премьер-министры урынбасары Ләйлә Фазлыева һәм авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җаббаров та килде. Сабантуйлар мәйданчыкларында безнең хәбәрчеләребез дә булып кайтты. Сүзне аларга бирик. 2023 елда Буадагы Сабантуй үзгәрешләр кичерде. Алар арасында тарихи фактлар. Сабантуй халкыбызның борынгыдан килә торган мул уңыш җыеп алу өмете белән үзара аралашу, күрешү һәм көч сынашу, җитезлегеңне, уңган булганлыгыңны күрсәтү өчен тормыш мәйданы олы бер бәйрәм булып санала. Аның күп гасырлык тарихы бар. Үз гореф-гадәтләре, тәртибе һәм рухы бүген дә сакланып калган. Сабантуйга кадәр әле күрдем ничек безнең буаллар матур иттереп киенеп йөргәннәрен. Бүген дә менә яңгырлы көнгә карамасак та шәһәр урамнарында татар, урыс, чуаш киемнәрендә киелгән кешеләр бик каты күп. Быел без беренче мәртәбә мондый бәйрәм үткәрәбез. Киләсе елларга Алла бирсә бу бәйрәм тагын да ныграк, тагын да күбрәк, тагын да матуррак булыр дип ышанабыз. Буа шәһәрендәге Сабантуена 5000-нән артык кеше җыелды. Быел бәйрәмне гореф-гадәтләрне истә тотып үткәрделәр. Алдан ук барлык кунакларны да милли киемнән килергә чакырдылар. Әлеге фикерне буаллылар да актив хуплады. Берничә ай дәвамында районда милли киемнәр ясау буенча мастер-класслар үткәрелде. Бүген мәйданга кунаклар костюмнар, шиккән күлмәкләр, камзул һәм түбәтәйләр киеп килделәр. Республикабызда туган телдә, туган гореф-гадәтләрне саклау елы үткәрелә. Инде бу ел Сабантуйның үзенчәлеге шунда берничә тапкыр бик күп кайткан кунаклар, буа кешеләре милли киемнәргә киенгәннәр. Бу бик шатландыра, чөнки безнең бүтән яктан милләт үзенчәлекләрен күрсәтергә кирәк. Без бик борынгы, бик атаклы татар милләте һәм инде аның әлбәттә үзенең киеме, үзенең гореф-гадәтләре бар. Милли хуҗалыкларны татарлар, руслар һәм чувашлар тәкъдим итте. Аларның һәркайсында балалар өчен борынгы уеннар һәм йолалар оештырылды. Алар арасында чабата, бура, пәке кебек онытыла язганнары да бар иде. Соңрак Сабантуйның үзәк сәхнәсендә артистлар Казан ханлыгының саклаучылар тарихын сөйләгән 12 кыз риваяте тәкъдим ителде. 1438 елны Казан ханлыгы барлыкка килгән, аннары инде дәүләт шушы үзенең структураларын булдырган. Менә укчы кызлар, менә монда яклаганнар, монда легендада 150 куплеттан тора ул легенда, бәйет, менә риваят, ничек батыр кызлар, ул гаскәри кызлар, аларның һәрберсенең үзенең һөнәри сталыгы булган, Нурбәнәт менә атлар белән идарә иткән, эш кораллары да барсы да булган. Менә монда сүрәтләнә ул бәйеттә инде набек ничек ясаганнар, менә мондан засададан, менә Элек-электән Сабантуйда милли бизәкләр белән чигелгән сөлге иң кадерле һәм кирәкле бүләк санала иде. Төп уеннар һәм ярышлар атларда узышу, көрәш, йөгерүдә һәм җитезлектә ярышлар булды. Бүген дә әлеге уеннар һәм көрәшебез сакланып калган. Буа районы моның шулай икәнлеген исбат итә. Бу аланда Сабантуй бәйрәме гөрләп узды. Авылларда ул ничек үтте? Бу һәм башка сорауларга җавапны коллегам Фәннур Хасанов эзләде. Ул көнне бик күпләр үзләренең туган якларына Буа районының Яңа Тиншәле авылына ашкындылар. Сәбәбе дә зурдан сагынып көтеп алган Сабантуй бәйрәме бит. Олысы кешесе карты яше дигәндәй авылның бердәмлек ял итү паркына җыелды. Бәйрәм Коръән дугасын укып башланды. Бу зур бәйрәмнең төп кешеләре ул безнең кырда эшләүчеләр, җирдә эшләүче кешеләргә багышланган һәм инде терлекчелектә эшләүчеләргә. Мин инде беренче ратта аларга рәхмәтемне әйтәсем килә. Алар булмаса, бу бәйрәм булмас иде. Менә әле Казаннан кайтканда карап киләбез. Дөрестән дә шул кадәр матур иттереп чыгып бара бөтен чәчелгән ниләр, игеннәр. Шуңа күрә минем инде теләгем бер, Аллага Тәгалә насыйп итсен иде менә бу игеннәрдән исән-сау яхшы гына уңышлар булып, шул уңышларны исән-сау җыеп, амбарларга кертергә насыйп булсын иде. Һәм алдагы көннәрдә дә, алдагы елларда да
Менә шулай бергә булып, бердәм булып, бәхетле, шатлыклы очрашулар булып торсын иде. Бүгенге бәйрәмнәр инде истәлектә мәңгегә калсын, сагынып сөйләрлек булсын. Менә инде ничә еллар дәвамында шушы Сабантуй бәйрәмен үткәрәбез Яңа Тинчәл авылында. Бу инде безнең авылдан чыккан зур урыннарда эшләүче якташларыбызның авыл халкына карата үзләренең карашлары. Яңа Тиншәле авылының тарихы бик бай, кызыклы һәм үзенчәлекле. Бай тарихы белән еракларга китеп тоташкан Яңа Тиншәле авылының килеп чыгышы театральләштерелгән тамашаның бер өлешен алып торды. Милли киемнәрдән киенгән егет-кызларның һәр хәрәкәтендә, үз-үзен тотышында милләтебезнең асылы, гүзәллеге чабылыш таба, яшәешебезгә көч бирә, киләчәккә өмет уята. Авылыбыз ышанычлы кулларда тырышып, кырларыбыз безнең аерылып тора. Ник дисәгез, күп регионнарда булырга туры килә. Самолеттан караганда, машиналар белән караганда, безнең районыбыз, безнең Татарстаныбыз һәр вакыт үзенчә, кырлары һәр вакыт шундай якын, матур безнең өчен булып кала. Бу иде безнең җәзү беткән бәйрәм, барыбызда бөтен малайлар, үзебезнең коллектив җиңеп чыктык. Быелгы сәсүне бик нагрузка булмады былтыргы шикелле. Быел ял итеп кенә сәстек. Алла теләп, ахыры хәерле булсын. Һәр авыл, һәр җирлек хезмәт бәйрәмен авыл хуҗалыгы тармагындагы матур эшләре белән каршылый. Игенче механизаторларыбыз җир куенына салган алтын бөртекләрдән мул уңыш алырга бөтен мөмкинчелекләр дә бар. Биек Тукаебыз чарак, җил дә вакытында исеп, яңгыр да вакытында яусын дип телисе генә кала. Иртәнге матур кояшта без инде әлбәттә Сабантуебызны башлаган идек. Бүгенге көн бәйрәмгә ничектер бераз коррекция кертте дигәндәй яңгырлар ява башлады. Ләкин кешеләрнең күңеле кырылмады. Яңгыр явуын байлык, шатлыкка юрап, бәйрәм итүне дәвам итте. Без монда иң батырларны, иң баһадирларны гына күрәбез. Алар түземлеләр, алар барыбер үзләренең ярышларын халкыбызга җиткерәләр. Бу урында безнең иң-иңнәре, иң көчлеләр һәм инде әлбәттә матур кызларыбыз, аларны дәртләндереп торучылар гына калды. Сабантуй тынычлык, дуслык, бердәмлек бәйрәме. Сабантуй мәйданы дуслар очрашу урынына әверелеп, үзенең кабатланмас бәйрәм рухы, дәртле көрәш, ат чабышлары һәм мавыктыргыч милли уеннары белән үзенә җәлеп итә. Бәйрәмдә борынгы гореф-гадәтләр, җыр-биюләр, йолалар, уеннар бер-берсе белән үрелеп барды. Фәннур Хәсәнов, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары, Буа районы, Яңа Тиншәле авылы. Сағынып көтіп алған хезмәт һәм җир бәйрәме Яшел Үзән районының Күгеш авылында да узды. Сабантуй мәйданыннан Мөршидә Җиһан репортажы. Җырларда җырланганча җиләкле тау итәгенә халык агыла. Мәйдан да түгәрәкләнә башлады. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Мул уңыш теләп дуга кылганнан соң Күгеш авылы җирлеге Сабантуе башланып китте. Бүгенге бәйрәмдә җәмәгать актив катнашып, уеннарны матурына уздырып җибәрик бу бәйрәмебезне. Башта элек-электән килгән традиция буенча ат чабышы. Менә хәзер килдек ат чабышына. Сабантуйның иң күркәмлеше. Шул ат килгәнне көтеп торабыз инде. Көне җилле булса да барыбер көне матур Сабантуй өчен. Җилле көнне җилдереп атлар да килеп җитте. Беренче урында Чулпан кушаматлы атында Илшат Хафизов. Бу юлы 5 кенә ат катнашты. Киләчәктә артыр дигән өмет бар дип белдерде авыл җирлеге башлыгы бүләкләү тантанасында. Әйтеп үтелгәнчә безнең бүгенге бәйрәмдә 5 атыбыз катнашты. Алар инде тиешле урыннарын алдылар. Шулай ук җәяүле чабышлар, уеннар дәвам итер. Сабантуе, хезмәт туе. Ел әйләнәсе авыл тормышында актив катнашучыларга истәлекле бүләкләр тапшырылды. Сабантуе ул нәсел-нәсәбәне бергә туплау сәбәпчесе дә. Мәйдан Фюра Шәйхетдинова очрашкан кебек күптән күрмәгән сыйныфташларны да күрештерә. Бик әйбәт бездә Сабантуйлар, бик күңелле уза, әлхәмдулиллаһ, шөкер, бик яратабыз бу бәйрәмне. Шушы гореф гадәтләребез бетмәсен дибез.
жылда кабатланып тұрсын ие. Yeşil Üzen rayonunun Kügüş meydanında da Saban Tuyu Gürlüğü biri de 3 avul, Ere, Kügüş, Oydar avulu kişileri beyrem ite. Oyunlar indi tamamlanıp kilesi Jır beyremin Liliye Mullagaliyeva bülek ite. Barlık tamaşaçılarını, barlık milletleşlerimizni Sabantuy beyremi bilen kutluysum kile iminlikte, berekette, iman nuru bilen yaşarga nasip olsun. Sabantuy, sinde şeyleğin var yeme. Bir yakta jır ağla, ikinci yakta Saban Tuyu oyunlarına netice yasalamında bir kimde urun alam, bülek alam dip tugul ihlastan beyrem ite. Mürşide Cihan Aleksandr Ishotkin, Tatarstan yangalıkları Yeşil Üzen rayonundan. Jırçılarının jırlavından kumullerge der tula. Шығарылышыбызны мәдәни тұрмыш сәхифәсе белән дәвам итәбез. Игътибарыгызга бу атнада узачак чаралар афишасын тәкъдим итәбез. Хайырлы иртә, эфирдә мәдәни тормыш сәхифәсе сезнең белән мин Динә Нишметдинова. 13, 14, 16, 19 июнь көннәрендә Туфан Минуллин исемендәге Түбән-Кама Татар дәүләт драма театрында Шамбай мочаралары спектакле. Шат күңелле, тапкыр, акыллы Шамбай төрле кыяфәтләргә керә ала. Шул сыйфаты белән ул Шүрәлене дә су анасында явыз һәм кымсыз убыр патшадан коткара. Әлеге спектакль аеруча балалар өчен кызык булачак. 2023 елның 30 августына кадәр Татар китап йортында Роберт Миннуллинның шигъри дөньясын чагылдырган күргәзмә эшли. Язучының иҗат юлы белән якынрак танышасыгыз килсә, рәхим итегез. 14 июнь көнне Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында Гыргыри кияүләре спектакле. Гыргыри абзый һәм Кәтернә Тутинең типшек кызлары Үринәне бер юлы 3 егет яратып бирә. Ылы кызлары икесе дә атасыз бала үстерә. Шуңа күрә Гыргыри абзый Үринәне керәшен татарлары йылалары буенча гына кияүгә бирергә карар кыла. Үринә кемгә кияүгә чыга? Бу сорауга җавапны спектакльне карап белерсез. Менә шушында гына утырасыз, шушында гына сөйләшәсез. Тәмер кайда? Марш өйгә. 15 июнь көнне Аяз Гыйләҗев исемендәге Шаллы Татар дәүләт драма театрында ул бит кичә иде спектакле. Ялгыз гына яшәүче Диләрәнең фатирын бер көнне су баса. Шул вакыт аның ишеген таксист булып эшләүче Әзгат исемле ир шакый. Көтелмәгән очрашу нәрсә белән тәмамланыр икән? 16 июнь көнне Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында кияүләр спектакле. Туй алдыннан гына егет белән кыз арасыннан кара мәче үтә. Туйга дип күпме ризык әзерләнгән, күпме кунак чакырылган. Авылдан әби белән бабай да килеп җиткән. Тик алар моңарчы кияүне күргәннәре булмаган. Нәтиҗәдә туй булганмы? Әби белән бабайның кәефен төшермәс өчен яшьләр ни эшләгән? Бу турыда спектакльне карап белерсез. Он 16 июнь көнне Әкият Татар дәүләт курчак театры бинасы янында экскурсия булу көтелә. Барлык теләүчеләр Әкият дөньясы белән якынрак таныша ала. Экскурсияга алдан ук язылу сорала. Бу атнага мәдәният дөньясына кагылышлы яңалыклар шулар иде. Үзегезне рухи яктан үстерәсегез килсә, концертларга, спектакльләргә, күргәзмәләргә рәхим итегез. Мин Динә Нишметдинова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булышам. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам иттерә. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән-имин булыгыз.